Шын егетлер КВН командасы. Хайырлы көн, хөрмәтле дуслар. Без Собадан. Демәк, сезнең каршыгызда бер потенциаль президент. Бер потенциаль ГИБДД начальнигы. Һәм бер потенциаль район башлыгы. Һәм дә инде потенциаль Соба районыннан Соба халкы басып тора. Безнең Собаның потенциаль халкы буласыбыз килми. Син аны миңа әйтмә. Син аны менә потенциаль район башлыгына әйт. Уф, егетләр, сезнең белән вообще уйнап булмый. Пока. Барыгыз бар. Яшь гаилә проекты шәшәк атсын. Әйе, дөрес. Молодец. Молодец. Туганнар турилер без. Яра дуслар, шын егетләр КВН командасы. Потенциаль чемпионнардан чыгыш каравы тигәле дуслар. Башлыйбыз. Исәмез, хөрмәтле дуслар, һәм безнең беренче миниатюра караңгы тыкрыкта булган хәл. Нахал! Нәрсә? Бер нәрсә түгел, гафу итегез, күбрәк җибәргән ахрысы. Кар көрәүчеләр түбәдән кар төшерә. Хөрмәтле тамашачылар, Чаллы сәхнәсендә дөньядагы иң беренче татар наркозделкасы. Хоп, хоп, hey, хоп, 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 hey! Алып килдеңме? Нафига! Эй, точно! Хоп, хоп, hey! Һәр берегезгә таныш булган күренеш. Наил, син миңа шуны гына әйт. Нәрсә син шуны ашадың? Бәхескә кергәнмен икән. Ахырына хәтле эшләп бетерәм. Бир әйдә 100 сумыңны. Наил! Наил! Һәр мәҗлестә татарлар булса, нәкъ менә шундый сөйләмне ишетергә була. Ә хәзер күз алдыгызга китерегез, рус туе татарлар. Это последок хочу сказать одно. Они две. Удачи по жизни! Жизни! Удачи! Күз алдыгызга китерегез, хатын кыз белән ират мөнәсәбәтләр арасында кечкенә генә проблема. Алло, мин аның белән башка яши алмыйм. Без аерылышабыз. Нигә? Чөнки ул жүләр. Матурым, кем шулар? Менә әйтәм бит. Күз алдыгызга китерегез, Собага беренче тапкыр чит ил туристы килде. Oh, which is beautiful, yes. Oh, which is wonderful, yes, is the best. О, турист! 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 Ә мондый хәлне һәр татар концертында күрергә була. Рахмат. Рахмат, дуслар. Рахмат алкышларыгыз өчен. Рахмат, рахмат. Сезнең өчен бүген бары тик ансамбль чыгыш ясады. Баянист Фидан Мөдәрисов. Һәм инде гитарист Мөдәрисов Фидан. Рахмат, егетләр, рахмат, рахмат. Ә без инде сез язган хатларга күчәбез. Ягъни запискаларга. Беренче хат Сахиб Җамал ападан. Сахиб Җамал апа безгә яза. Егетләр, сез булай матур ничек җырларга өйрәндегез? Сахиб Җамал апа, әйтеп китәсем килә. Әйтеп китәсем килә. Безнең бары тик авызларыбыз гына ачыла. Безнең күбрәк күңелебез җырлый. Дәвам итәбез, дуслар. Икенче хат
Сіз бек ямсыз жырлайсыз, мұны оқып тұрмайым. Сразу давам етеміз. Үшінші хат. Мұнда кішінің исімі yazылмаған. Бары тек фамилиясы ғана yazылған. Ниндейдір Сафиуллин. Сұрауы шындай. Сізнің еш жыршы білән олай-бұлай дуэт жырлайсыңыз келмей ме? Нәрсе деп әйтейм. Қызғанышқа қаршы. Менің концертларым қазір әзір инде. Һәм мен кіші бүтән ала алмайым. Шәкүр білән ме? Шәкүр білән әлбәттә жырлайым. Рахмәт. Рахмәт сиңа, Шәкүр Сафиуллин. Рахмәт. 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 Инде без, дуслар, концертыбыздан давам итәбез. Һәм инде мин сәхнәгә шын егетләр кебек командасын чакырасы килә. Чыгыз, егетләр, рәхим итегез. Чыгыз. Дуслар, менә чыгышыбызның азагында нәрсә әйтеп үтәсе килә. Чаллы белән Саба арасында бер нинди дә аерма юк. Менә сездә президент Миңнеханов, бездә дә президент Миңнеханов. Менә сездә метр кибетләре бар. Бездә Казанда да метр кибетләре бар. Менә сезнең мэр Шайхразиев, ә безнеке Миңнеханов. Менә сезнең КамАЗ футбол клубы бар. Бездә Сабада да футбол белән горурланырлык әйбер юк. Шын егетләр кебек командасы. Сабага рәхим итегез, дуслар. Болмағаш, сабаларда тумағаш,